Хәерле көннәр. Минем исемем Гөлназ Нуриева. Мәктәптә укыган чорда көмеш кыңгырау минем аерылгысыз бик якын дустым иде. Әлбәттә, һәрбер язылган шигъри әсәремне, хикәям ул, кыска гына мәкаләм ул, мин атна саен бик күп хатлар язып редакциягә юллый идем. Ул вакытта редактор булып Нәсимә апа Садыйкова эшли иде. Ул безне һәрбер иҗатчыны җитәкләп, үзенең баласы кебек үз итеп йөртә иде. Әлбәттә, газетада басылган һәрбер әсәр, һәрбер кыска күләмле мәкалә, яисә битне тутырып чыккан поэма ул чиксез зур шатлык һәм әйтеп бетергесез бәхет иде. Һәрбер газетаны туплап бара идем. Һәм шушы басылган мәкаләләр, хикәяләр, шигырьләр белән мин бик күп шәһәр күләм, республика күләм бәйгеләрендә катнашып җиңүләр яуладым. Көмеш кыңгырау ул һәрбер сабый, нәни, иҗатчы өчен менә дигән иҗат мәйданы. Теләгем шул: газета үссен, аның иҗатчыларының илһамы беркайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен. Һаман да бергә калыйк.